Диндер диалогы милли бердәмлек нигезе. Сибайда үткән республика конфессияра яшьтәр форумы шулай дип аталды. Форумда Башкортстан мусулмандары диния назараты һәм Рус православ сиркәвенең Башкортстан метрополияһы делегациялары, дәүләт власы һәм урындагы үзидарә органнары вәкилләре барлыгы 200ләп кеше катнашты. Сарала катнашучылар республикадагы төрле милләт һәм традицион конфессиялар яшьтәре өчен бердәм майдансык булдыру турында һүз алып барды. Тагыла бер мөһим мәсьәлә яшьтәр арасында экстремизм осрактарын искәртү. Бу яһәттән милләтара структуралар оештыру олы әһәмияткә ия. Конференцияла сыгыш яһаучы диндардар билдәләвенчә, Башкортстанда милләт һәм конфессияара хезмәттәшлекне ныгытуда яшьтәр милли оешмаларының роле зур. Улар мәдәни һәм спорт саралары оештыра, мәгариф һәм хәйрия акцияларында әүзем катнаша. Булар барыһы ла Буаттар төпкеленнән килгән рухи кыйммәтләрне ныгыту, төрле милләт һәм дин вәкилләре арасында асык мөнәсәбәт урынлаштыруга юнәлтелгән. Сегодняшнее мероприятие имеет огромное воспитательное значение. Бүгінгі форумдың тәрбиеуі әһәмияты зур. Асықтан-асық сөйләшү яшь буынды тәрбиеләү мәсьәләләренә төрле яктан карау мөмкинлеге бирә. Үз тиратында дәүләт власы органнары илебезнең лайыклы граждандарын тәрбиеләү өчен тиешле шарттар тудырырга тиеш. Форумда фикер алышу 3 секцияла барды. Заман шарттарында милли оешмаларның эш тәҗрибәһе һәм киләсәккә перспективалар, дини оешмалар тарафынан халыкка социаль ярдәм күрсәтү, яшьтәр арасында тәрбияви эшмәкәрлек алып бару мәсьәләләре игътибар үзәгенә куелды. Сибайда үткән форум дәүләт һәм дини конфессиялар арасында диалог булдырудың да мөһимлеген күрсәтте. Государственно-конфессиональный диалог, он очень важен. Дәүләт һәм дини конфессиялар диалогы конфессияра мөнәсәбәттәр кебек үк бик мөһим. Шуңа ла бүгенге сараны оештыруда дәүләт власы органнары ла катнашты. Әлеге вакытта диндәрнең бер-берен аңлавы бик әһәмиятле. Был җәмгыятебезне, бердәмлекте, дуслыкны ныгыта.